Апрель соны дөнья күрү уңайыннан Идел яшьләр журналы Татар китабы йортында дусларын җыйды. Дуслар очрашуында хәбәрчебез Мөршидә Җиһан да катнашты. Татар китабы йортында Идел яшьләр журналының фатирнигы. Татарча әйтеп әйткәндә, дуслар җыелган җирдә дип аталган очрашуы башланып китте. Төп темасы идеология нәрсәне өйрәнә. Идел журналының өйрәнгән темалары күп әлбәттә, әмма бу очрашуда катнашучылар күбрәк кем ул 21 гасыр яшьләре. Алар нинди булырга омтыла дигән сорауларга җавап эзләде. Безнең Идел яшьләр журналында яшьләр эшли, без аларны дуслар буларак та чакырабыз, һәм алар кинәт кенә идеология дигән фән уйлап таптылар. Шуннан килеп чыкты ул, шуннан кызык кына үсеп китте. Хәзер инде без аның буенча тулы бер кичә оештырырга да булдык. Кунаклар да гади генә түгел, журналда басылып чыккан язма геройлары, журналист, рәссам, артист һәм башкалар. Аларның һәрберсе үз һөнәре осталыгы белән генә түгел, дөньяви фикерләре белән дә уртаклашты. Өз битен яшькән Идел журнал кайдыр менә ул гомер буе булды, нәрсәдер чыгара, безнең кайвакытта карыйбыз, укыйбыз. Яки нәрсә мине шатландыра, соңгы вакытларда Татмедианың яңа журналлары, элекке булган журналлары, чынлап та әйткәндә, син аны ачасың диге, һәм батырлык белән ачасың, беренче көтмичә, һәм анда кызыклы темалар ачыла. Шәхсән миңа кызыктыр инде, мин башка кеше өчен әйтә алмыйм. Шуңа күрә мондый аларның адамнары һичшиксез минем өчен бер куюлык мәгънәсе, сыйфаты чалдырган адым. Фатирникта яңгыраган фикерләр Идел журналдай заманчада, Идел елгасы кебек тирән дә, киң дә булды. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.